Xeyirli erте, Tataristan Dövlət Televideniyasının milli tapşırılar xizməti tatar tilindəki tapşırıların başlap jibere. Tur efir studiyasında Anya G'ibadullina bizning bugungi шығарылышта. Ковидтан біргелеп сақланық Шалы шәрі медицина xizmetkerleri koronavirustan qabat прививка ясата. Zamanşa texnologiyalar keng kullanılış taba sifirlaştırу yılında respublikada nindi масштаблы işler көзде tutula. Тірлікlerini qışlatu nişik bara, Qoqmara tірlikçileri bu yıl rekordlı urlar yollarını maqsat etken. Ковид шегенме сәлемәтлеккә қорқынышлы йығышның яңа штамнары барлыққа келе. Мұндай шартларда медицина хезмәткәрләренә дә ширгә қаршы тұру өчен янәдән прививка ясату мәҗбүри. Шаллының кичәйтелгән режимда эшләүче 5-нче шәһәр хастаханәсе хезмәткәрләре дә әлеге процедураны уңышлы узды. 5-нче шәһәр хастаханәсе хезмәткәре Илнара Хуҗина да ревакцинация узган. Әтиәнисендә кабат прививка ясатырга алып килгән. Әнисе укытучы булып эшли. Димәк, аңа да кабат прививка ясату мәҗбүри. С 5 по 11 я преподаю. Конечно, невольно задумываешься. Укытучы ковидтан прививка ясатырга тиеш. Чөнки күп кешеләр белән элемтәдә эшләргә туры килә. Беренче чиратта үз сәламәтлегең турында кайгыртырга кирәк дип саныйм. Коллектив иммунитет формалаштыруда да аның әһәмияте зур. Балалар сәламәтлеген кайгыртуда да алгы планда булырга тиеш дип саныйм. 5-нче шәһәр хастаханәсенә кабат прививка ясатуны сорап табиб-реаниматолог Галина Соловьеваның кызы да мөрәҗәгать иткән. Светлана медицина хезмәткәре үз вакытында ревакцинация үтәргә булган. Өстәвенә беренче прививканы да яхшы кичергән. После того, как я сделала себе прививку, Мин прививка ясатканнан соң 3 көн узды. Тән температурасы югары күтәрелмәде. Җиңел кичердем. Ашыгыч ярдәм сорап табибларга мөрәҗәгать итәргә дә туры килмәде. Коронавирус белән хәл киеренке кала. Өстәвенә илдә тагын бер яңа штамм омикрон теркәлү очраклары бар. Больные поступают. Безгә табибларга даими рәвештә авырулар белән элемтәдә булырга туры килә. Башта диагноз куйганчы нәрсә белән авыруларын белмибез бит. Шуңа күрә сәламәтлеккә карата игътибарлы, сак булырга, вирус таралуга юл куймаска кирәк. До вакцинации я исследовала. Табиб буларак бу вакцинаның ни дәрәҗәдә файдалы булуы белән алдан ук кызыксындым. Чөнки миндә антитәнчекләр юк иде. Ковид белән авырмадым да, кабат вакцина ясатырга булдым. Табиблар сертификат ел дәвамында гамәлдә булса да, ковидтан 6 ай сайын прививка ясатырга киңәш итә. Чөнки төрле кешедә антитәнчекләр дәрәҗәсе төрлечә. Шуны да онытырга ярамый. Лилия Гатина, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Узган 2 елда республикада 3500 учреждение тиз ерешле интернетка атташтырылган. Әйтик, Татарстанда 305 торак пункт беренче тапкыр интернеттан файдалана башлады. Бу эш быелгы цифрлаштыру елында да дәвам итә. Интернет республиканың тагын 60тан артык торак пунктында барлыкка килергә тиеш. Моның өчен тагын 1000 база станциясе төзелә. Бу хакта Татарстан хөкүмәте йортында узган республика киңәшмәсендә төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры Ирек Фәйзуллин хәбәр итте. Быел нинди яңа IT-парклар барлыкка килү белән хәбәрче бездә кызыксынды. Цифрлаштыру елында Татарстанда барлык мәктәпләрдә интернеттан файдалана, укытучылар яңа ноутбуклар ала. 24 мең гаджетка миллиард сумнан артык акча тотылырга тиеш. Тип югары уку йортларында цифрлаштыру кафедралары булдырыла. Студентлар профильле белем белән бер рәттән IT күнекмәләрендә ала. Табиблар компьютер технологияләре ярдәмендә операция ясауны үзләштерә. Республика клиник хастаханәсен масштаблы җиһазландыру көтә. Максат ясалма интеллектны югары дәрәҗәдә куллану. Пациент, поступая в больницу, у него появляется такой небольшой браслетик. Пациент хастаханәгә керүгә аңа уникаль цифрлы кодлы махсус браслет бирелә. Шунда барлык дәвалау процедураларда теркәлеп бара. Шулай итеп, без дәвалау процессының ачык булуын тәэмин итә алабыз. Бездә чын электрон медицина картасы барлыкка килә. Анда пациент белән барлык гамәлләрдә теркәлә. Быел дәүләт хезмәтләреннән 95%-га кадәр дистанцион рәвештә файдалану мөмкинлеге туа. Татарстанда цифрлаштыру юлы йомаклары турында Спартак дигән яңа IT-паркта хисаптарга җыйнала.
тотыналар. Ул элеккеге аяк киемнәре фабрикасы урынында төзелә. Небольшую модель цифрового города. Айрым белгенгән урында цифрлы акыллы шәһәрнең зур булмаган моделе сынала. Булар акыллы светофорлар, яктырту җиһазлары, кибетләр белән бәйле мәсьәләләр. Шул рәвешле акыллы шәһәр параметрлары тикшерелә. Казан үзәгендәге инновацион үзәк 3000 проект эшләүчене берләштерә. Бу шактый табыш китерер дип көтелә. Спартак IT паркы 2022 елның декабрендә ачылыр дип көтелә. Ә башкалада беренче балалар IT паркы февраль аенда эшли башлый. Шул вакытта цифрлаштыру юлы төрле форумнар, фестивальләр һәм чемпионатлар белән дә истә калыр. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Тәулігіне 300 тонны сөт бу шик түгел әле. Кукмара районы терлекчеләре узган ел рекордлы күрсәткечләре өчен республика тарихында беренче тапкыр Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен орденга лаек булды. Хәзер аларның яңа бурычы савымны 400 тоннага җиткерү. Рассвет авыл хуҗалыгы кооперативында мегаферма 2018 елда чиста кырда төзелә башлый. Эшләр 3 этапта планлаштырылган. Хәзер 4 корпус эшли инде. Тиздән тагын бер заманча сыер абзары, силос салу траншеясы казырга тотыналар. Тиешле эш күнекмәләре булган 4 машина белән сыер сау операторына көн саен заманча сау җиһазларының эшен контрольдә торгана кирәк. Бөтен процесс автоматлаштырылган. Хуҗалыкта азык үзәге төзелгәч, малларны тупландыру җиңеләйгәч, моңа белгечләрдә гаҗәпкә калган. Заманча технологияләр уңыш китерә. Хәзер хуҗалыкта көн саен 35 тоннага кадәр сөт сауалар. Чагыштыру өчен бер сан. Татарстанның кайбер районнары 10 тоннага якын сөт сауа. Мондый мегафермалардан тыш, районда сөт терлекчелеге белән шәхси фермер хуҗалыкларда, кооперативларда да шөгыльләнәләр. Моның инде беренчедән инде бәйләүсез булгач сыерлар, монда инде эш оештыру җиңелрәк, кооператив инде терлекләрне көндәлек монокорм белән тәэмин итүне үз өстенә ала, һәм инде көндәлек сөт урнаштыруны тоже үз өстенә ала. Бу ел Кукмара терлекчеләре тәүлегенә 400 тонна сөт савып алуына бурыч иткән. Әлегә мондый күрсәткечкә Идел буе төбәкләрендә генә бер генә районында ирешә алганы юк. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ринат Сахибгареев, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Кукмара районы. Шығарылышына қойғылы хәбәр белән дәвам итәбез. 62 яшендә язучы, журналист, элекке хезмәттәшебез Заһид Мәхмүдинең йөрәге тибүдән туктады. 90нчы елларда ул Татарстан радиосында балалар тапшыру мөхәррире булып эшләде. Татарстан китап нәшриятендә профессор Мяугел, Тәмуг чәчәге, Ак болыт, Әче балан исемле китаплары дөнья күрде. Мәрхүм белән хушлашу иртәгә туган ягы Кукмарада була. Койнар ризык, жылы кием, Түбән Камада Ихлас хәйрия үзәге актив эшли башлады. Бирдә ярдәмгә мохтаҗ һәркемгә ярдәм итәләр. Яшәү урыннары булмаганнар, пенсионерлар, ярдәмгә мохтаҗ башка кешеләр мөрәҗәгать итә ала. Мондый пункт шәһәрнең Җәмигъ мәчете имам хатибы башлангычы белән ачылды. Семен Тимофеев Ихлас үзәгенә тукланырга атнага 3 тапкыр килә. Ул күп балалы гаиләдән. Яшүсмер сүзләренә караганда, биредә һәркемгә теләп ярдәм итәләр. Волонтер Булат Билалов та аның сүзләрен куәтли. Мы принимаем практически всех. Если кто-то приехал, например, в город, там не может найти место там жилья там или работу. Без барысын да диярлек кабул итәбез. Кемдер эшсез калган, кемнеңдер аерым яшәү урыны юк. Ярдәмгә мохтаҗ булган һәр кеше үзәккә мөрәҗәгать итә ала. Туклану төрле, сыйфатлы. Бөтен ризыкны мәчеттә әзерлиләр. Койнар ризыкны башта үзәктә тараталар. Гири алмаучыларның өйләренә илтеп бирәләр. Мохтаҗлар ризыкның бик тәмле, сыйфатлы булуын әйтәләр. Рәхмәт җиткерәләр. Вкусно кормят? Здесь да. Плов хороший был. Төп шарт койнар ашарга килүчеләр аек булырга тиеш. Ашамлыклар атнага 3 тапкыр, дүшәмбе, чәршәмбе һәм җомга көннәрендә сәгать 10-нан алып 12-гә кадәр таратыла. Әлеге пункт үзәк базарда урнашкан. Фарис Мөхәммәтов, Александр Халин, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама. Кыш уртасында суда йөзү ярышлары, Алабуга традицион йөзү турниры булды. Чемпион физкультура сәламәтләндерү комплексыннан хәбәрчеләребез язмасы. Чемпион физкультура сәламәтләндерү комплексында йөзү буенча узган ачык республика ярышларында илнең төрле төбәкләре вәкилләре катнашты. Спорт һәр кайсы өчен яшәү рәвеше, күнегүләрне көн саен үткәрәләр.
Алабугада һәр ел башында йөзү ярышларын үткәрү матур традициягә әйләнде. Быелгы ярышлар 3нче тапкыр уздырылды. Мастерлар категориясендә 25 яшькә җиткән йөзүчеләр узышты. Әлеге категориядә йөзү белән шөгыльләнүчеләрдән башлап, форманы саклап калучылар да, халык ара дәрәҗәдәге ярышларда катнашучылар да осталыкларын күрсәтте. Главное участие. Иң мөһиме ярышларда катнашу. Бу актив хәрәкәт сәламәт яшәү рәвешенә, спортның бу төрен популярлаштыруга исәпләнгән. Барысы да сәламәтлек хакына. Дистанцию мы проводим в абсолютном первенстве только 50 метров, это спринт мастерс. Без дистанцияны абсолют беренчелек өчен 50 метр арада сайладык. Билгеле бер вакыт эчендә очколар исәпләнә. Бу суда йөзүне популярлаштыру өчен мөһим. Мондый турнирлар төрле яшьтәге кешеләргә кирәк. Ветераннар да, сәламәт яшәү рәвешен алып баручылар да барысы да катнаша ала. Иң яхшыларны 4 категория – ирекле, аркада йөзү, брас, баттерфляй алымнары буенча ачыкладылар. Барысы да бердәм 50 метрлы дистанцияда узышты. Плаванием занимался долго, но так, слабо. Йөзү белән озак шөгыльләндем, әмма үземнән канәгать түгел әле. Моңа кадәр ярышларда катнашканым булмады. Үзем генә йөздем. Әгәр чакырсалар, кеше сынап карармын дип уйладым. Ярышлар тәҗрибәм юк. Миңа йөзү авыррак әле. Алабугадан йөзү буенча ветераннар арасында узган ярышларда 15 кеше катнашты. Шуларның 8-е призерлы урынга лаек булды. Алабуга ир-атлары командасы эстафетада беренче урынны яулады. Алия Галиуллина, Әлфинә Хуҗина, Айрат Шәгаләмов, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда. Ташкишу авылында бер кемдә эшсезлектән аптырамый, үз мәшгуль булып теркәлүнең нинди өстенлекле яклары бар? Бу районыннан махсус репортаж. Татар революционеры публицист Хөсәен Ямашевның тууына 140 ел башкалабызның Тукай музеенда мәшһүр шәхесне зурлап искә алдылар. Ислам динен рәсми кабул итүенә 1100 ел тулуга әзерлек бара. Бу хакта тулырак мәгълүмат белән Казан федераль университеты мөгаллиме Рафаэль Вәлиев уртаклаша. Бу районының Ташкишу авылында бер кемдә эшсезлектән аптырамый, авыл халкы барысы да диярлек абзар тутырып мал тота, кош-корт асрый. Башка төр эшләр белән дә шөгыльләнә. Киләсе язмабыз нәкъ шундый үз мәшгульләр турында. Илмира Шәрәфетдинова Ульяновск шәһәрендә ашчыга укыган, шунда эшләгән. Аннары авыл егетенә кияүгә чыгып, шунда яшәргә кайткан. Берничә ел элек үз мәшгуль булып теркәлгән. Хамыр азыклары пешерүгә керешкән. Бер плитәдән башлап, аннары айырым янкырма ясап, хәзер инде 3 плитәдә азык әзерли. Аның бәлешләре, бармаклары, чәкчәкләре, тортлары, даны хәзер инде еракларга таралган. Бигрәк тә бәйрәм вакытларында заказлар күп була. Татар ярында кәтәләр, Казаннан да заказ бирәләр. Мәскәүләр дә төрле яктан. Кайшакта пешерә-пешерә, бер капшык ын бер көнгә дә җитми. Бәйрәм вакытларында хуҗабикә 20-30 дәнә бәлеш ясап пешерә. Вакытына өлгертер өчен Кайшак төнлә дә эшләргә туры килә. Әмма Илмираны һәм аның гаиләсен авырлыклар куркытмый. Ашчы бүген җитештерүне тагын да киңәйтү уе белән яши. Бераз гына зурайтып, юл янында булса да ярый, җир сырап та йөргән идем инде, мин булмады. Шулай ацып зурак пекарня ацып җибәр. Килинде дә бит, но белмим ничек булыр. Планнарны белмим. Пекарня ипи дә пешерергә. Да, ипи пешерергә. Марат Җәләлетдинов һәм аның Үзбәкстанның Фергана шәһәрендә туып үскән тормыш иптәше Гөлия казлар үстерәләр. Меңләп баш үстергән кышларның күп өлешен сатып җибәрәләр. Йөзләп баш әби-бабайлар ысулы белән каклыйлар. Моның өчен 3 кило ярымлы түшкәләрне сайлап алалар. Әлегә деликатеска сорау сабантуйлар җиткәч аеруча арта. Тызлап куябыз без аларны, тызлыйбыз һәм алар январь, февраль 2 ай буе беренче йылыткан вакытка хәтле, яз башына хәтле инде алар безнең эленеп торалар чырмада түгел, менә аерым сарайда, анда терлек сарайында түгел инде аерым казларга дип ясалган сарай бу, катлый торган сарай. Шунда алар 2 ай буе эленеп торалар, алар анда тызланалар. Тыз сеңдерәләр, тызланалар, әйбәтләп кенә. Шуннан соң инде яз башында без аларны алабыз. Әйбәтләп тагын бер тызлыйбыз һәм кәгазьгә терәбез, пергамент кәгазенә терәбез, бәләп, инде аннары чырмага илеп куябыз без аларны. Һөнәре буенча программалаучы Гөлия
Қаз қақлау алымын көптен үзләштірген, шәһәр қызы авыл тормышына да еләшіп біткен, мында қайтқанына да үкінмей. Алда яшәргә яхшы, бөтен мөмкинлекләр бар. Теләк кенә булсын. Авыр дип әйтмим. Хәзер машина бар, бер теләсәң кая бара аласың, бөтенчә доступна. Симбай авылы җирлеге башлыгы Ранил Вәлиев сүзләренә караганда, әлеге авылда үз эшен ачу, шәхси хуҗалык тоту ул норма. Биредә һәр ишек алдында терлек, казларның иң азы дигәне дә 90 шар баш тоталар. Шулай ук безнең авылда калган гаиләләргә инде төрле программаларда каралган. Бу безнең ручай әйткәндә сельская ипотека дигән программа эшләп килә. Шул рәвешле таш кишүлеләр авылда да бай һәм җитеш, барлык уңайлыклар белән яшәп булганын раслыйлар. Иренмәскә генә кирәк диләр алар. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары өчен Буа районыннан. Габдулла Тукай әдәби музейында кызыклы чара музей дәресе узды. Фатиха Аитова исемендәге 12-нче гимназия укучылары Тукайның замандашы, фикердәше һәм якын дусты Хөсәен Ямашев турында бик күп мәгълүмат алды. Музей дәресен хәбәрчебез Айзилә Батырханова да тыңлап кайтты. Бу дәрес аларның хәтерендә еллар узгачта матур бер истәлек булып сакланыр. Һәр көн күнегелгән дәрес форматыннан бүген алар музейга тарихта үз изен калдырган шәхес белән танышырга килде. Дәрес Габдулла Тукайның замандашы, дусты Хөсәен Ямашевның тууына 140 ел тулуга багышлана. Хөсәен Ямашевка быел аның юбилей елы 6 январда туган 1882 елда. Тукай белән аның бәйләнеше Казан шәһәре аркылы ул аның политик карашлары бер булган дип күз алдына китерәбез. Һәм Хөсәен Ямашевның образы Габдулла Тукайның хөрмәтле Хөсәен Яткәре дигән шигырендә чагыла. Менә большевиклар, революционерлар турында татар әдәбиятында иң беренче Тукай бирә шушы образны. Һәм бүгенге көнгә кадәр дә бу образ, бу шигырь безнең хрестоматиядәге иң якты әсәрләрнең берсе булып тора. Хөсәен Ямашев революцион хәрәкәт эшлеклесе, публицист, татарча сәяси эчтәлекле өндәмәләр авторы, Алафузов заводындагы социал-демократик түгәрәкләр оештыручысы. Казанда 1905-1907 еллардагы инкыйлаб вакыйгаларында катнаша. Тукай Хөсәен Ямашев эшчәнлеге белән Уральскида яшәгән вакытта ук танышкан һәм аның белән дуслашкан. Габдулла Тукай урамы ул Хөсәен Ямашев белән дә бәйле урам. Нәкъ менә шушы урамда туып үскән. Музейга каршы гына бинада татар укытучылар мәктәбендә ул белем алган, Мәрҗәния мәдрәсәсендә, Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укыган. Шулай итеп, ул үз заманчысы өчен Казанда зиялы, интеллигент яшьләр, татар яшьләрен бер түгәрәк итеп үз янына туплап йөрткән. Һәм музейның театрга багышланган залында без әле Хөсәен Ямашевны театрга бәйләп тә ачабыз. Аның хатыны Хәдичә Шимбәчеләр түгәрәгендә иң беренче татар спектакльләрендә дә катнаша. Татарстан Милли музее фондларында Хөсәен Ямашев һәм аның гаиләсе коллекциясендәге әйберләр арасында язу җайланмасы, пресс-папье, фарфор савыт саба бар. Хөсәен Ямашев фотода туганнары, көрәштәшләре, эшчеләр, әдәби түгәрәк әгъзалары арасында сурәтләнгән. Дәрес узагында укучылар алган белемнәрне ныгытып, тест рәвешендә Хөсәен Ямашев шәхесенә багышланган сорауларга җавап бирде. Миңа бу музейда булырга бик ошады. Бүтән мәгълүматлар бик кызыклы. Хөсәен Ямашев 1912 елның мартында 30 яшьтә кинәт үлеп китә. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. Дустының тиз арада үлеме Тукайны тетрәндерә. Хөсәеннең якты истәлеге шигырендә ул Ямашевны үз халкына тугрылыклы шәхес образында күрсәтә. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Республикада борынгы булгар бабаларыбызның ислам динен кабул итүенә 1100 ел тулуга әзерлек бара. Бу атнада Казандагы Кыл Шәриф мәчете нигезенә беренче таш салуның 25 еллыгы билгеләп үтелде. Татарстанның беренче президенты Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев җитәкчелегендә Яңарыш фонды төрле дини конфессияләр корылмаларын, тарихи объектларны торгызуда күп эшләр башкарды.
Татарстан радиосының иртәнге турдан туры эфиры шушы мәсьәләләргә багышланды. Казан Федераль университетының Халыкара мөнәсәбәтләр институтының фән буенча директор урынбасары Рафаэль Вәлиев дини багланышлар, тарихи һәйкәлләрне саклау, җәмгыятьтә исламның ролен күтәрү буенча сорауларга да җавап бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Рафаэль Миргасимович, хәерле иртә. Хәерле иртә, дуслар. Сөйләшүне Болгар бабаларыбызның исламны кабул итү тарихыннан башлыйк әле. Без аны күбрәк Ибн Фатлан посольствосы килү белән бәйлибез инде. Әлбәттә, менә 922 елга бит Багдад халифаты территориясендә бүгенге көндә килгән. Ул 4000 километр дигән сүз. Һәм алар шактый күп җирләрне килеп майларга менә безгә килгәннәр. Һәм ул вакытта Болгар дәүләте территориясендә рәсми яктан ислам дине алынды. Бу бик зур, мөһим роль дип уйлыйбыз. Нигә дигәндә, яңа идеология, яңа парадигма, яңа дин килеп чыкты. Чөнки болгарлар ул вакытка менә без беләбез инде 903 елда Ибн Русты язганда Болгар җирендә мусульманнар, мәдрәсәләр, мәчетләр булган. Ләкин рәсми яктан менә 922 елда гына дәүләт яңа динне алды. Яңа дин алу ул бит бүтән якка карый дигән сүз. Шул ук дәүләтнең төзүе, яңа шәһәрләр килеп чыгу, галимнәр, медицина булуы һәм бүтән яктан менә яңа дәүләт шул ук бүтән дөньяга күрсәтә башлады үзен. Мәчетләр салырга, дини мәгърифәтне алып баруда кемнәр булыша? Шактый күп кенә шул ук сәүдәгәрләр, заводчылар, алар әлбәттә шушы үзләренең акчаларын яңа мәчетләргә төзергә ярдәм иттеләр. Менә алсак шул ук Әҗим мәчете, Бурнай мәчете һәм шактый күп сәүдәгәрләр белән. Һәм әлбәттә ул бүген дә традиция дәвам итә дигән. Нигә дигәндә, әйтик, менә Татарстанда 1500ләп яңа мәчетләр килеп чыкты. Менә Совет чорында карасак, 15-17 мәчет бөтен Татарстанга. Бүген 1500. Әлбәттә, менә шушы сәүдәгәрләр һәм хөкүмәт анарга ярдәм итте. Кол Шәриф мәчетенә беренче тапкыр кайчан нигез салына? Кол Шәриф мәчете ул 15-нче гасырда төзелгән. Менә тарих чыгынаклардан күрсәк, аның төзүендә итальян архитекторлары да, чакырылган архитекторлар да төзергә ярдәм иттеләр дип беләбез инде. Һәм бүгенге көндә әйтик 16-нчы гасырда Кол Шәриф мәчете разрушен дип инде. Һәм менә 1995 елда Минтимер Шәриповичның указы булгач, аны руслагач, шактый күп кенә эшләр башланды. Нигә дигәндә, әйтик, Кол Шәрифнең кайда урыны булырга тиеш, археологик эшләр үткәрелергә тиеш, һәм конкурс. Һәм менә шушы конкурсны үткәргәндә Кол Шәрифнең идеясы, мөһим идеясы менә шушы торгызу дигән, возрождение дип әйтәбез инде урысча әйткәндә. Һәм шушы идея әлбәттә менә бу конкурста расланды һәм аның проекты килеп чыкты. Менә 2005 елда 1000 еллыкка әзерләгәндә без шушы Кол Шәриф мәчетен ачтык. Һәм әйтергә кирәк, менә Кремльне 2000 елда Австралиядә бөтен дөнья мирасына керткәндә, әле ул вакытта Кол Шәриф мәчете төзелмәгән, ләкин аны күрсәткәч, менә 21 илдән шушы ЮНЕСКОның шушы комитетта катнашкан посоллары, алар бер яктан менә шушыны расладылар һәм мөһим дип санадылар. Яңарыш фонды тарафыннан эшләнгән тарихи әһәмиятле эшләрнең кайберләрен искә төшерергә. Шул ук фондны төзегәндә һәм тарихи мәдәни мирасны саклаганда Татарстанда менә шушы баланс дибез инде ул. Нигә дигәндә, безнең территорияда шул ук фин, угыр халыклар, славян, төрки татар халкы һәм аның мирасын ничектер яхшы гына күрсәтергә һәм бөтен дөньяга мирасына керткәндә, менә ул күбрәк хөкүмәт культура, мәдәни политикасы дип
әйтәбез инде. Шул ук Казан Кремлен күрсәттек. Болгар тыюлыгын күрсәттек, тарихи археологик һәм Зия утравын күрсәттек. Шул ук ислам динен, христиан дин һәм безнең Татарстанда яшаган бүтән халыкларның тарихи мәдәни мирасын. Менә быел 2022 ел Россиядә мәдәни мирас елы дип игълан ителде. Санасаң 50-шәр 70-шәр һәйкәлләр һәм яңа объектлар төзелде. Шул ук Болгарда, аннан соң Зиядә яңа номинациялар һәм шактый күп менә туристлар килгәндә, алар әлбәттә моны күрәләр. Менә соңгы вакытта гына караганым, Болгарга килделәр. Безнең Татарстаннан гына түгел, бүтән илләрдән дә. Аннан соң Ульяновск, Санкт-Петербург, Мәскәү, Самара һәм бүтән шәһәрләрдән. Алар әлбәттә булалар Свияжскида, Казанда һәм 3000 турист бүгенге көндә менә Казанда булу әлбәттә безнең Казанны күрсәтү дигән сүз. Якын киләчәктә исламга бәйле туризмны ничек күз алдына китерәсез? Болгар һәм Свияжскиның номинациясын әзерләгәндә без уйлаган идек, шул ук Болгарда ул вакытта 50 мең генә, 30-50 мең иде. Башлаганда ул эшне 2011 елда. Бүгенге көндә 500-дән күбрәк, 600-дән күбрәк үсә башлады. Свияжскидан да шул ук 7 мең ие. Бүгенге көндә 600 меңгә килеп җитә башлады. Әлбәттә, менә Казанда шундый улук администрация, шәһәр администрациясе 5 меңгә чыгырга дип уйлый. Менә качандыр мин булганым Санкт-Петербургта, Мәскәүдә, бүген көндә Казанда шулай гөрли. Шактый күп туристлар килә, яңа специалистлар чыгарабыз. Әлбәттә бу ярдәм итә дип. Нигә дигәндә, дөрес сөйләргә кирәк, дөрес күрсәтергә кирәк. Туристлар булу, ул бит безнең тарихны гына күрсәтү дигән сүз түгел, ул безнең экономиканы үстерә торган сүз. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Казан Федераль университетының Халыкара мөнәсәбәтләр институтының фән буенча директор урынбасары Рафаэль Вәлиев белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Яңалыклар чыгарылышын туры эфирда мин, Ания Гыйбадуллина алып бардым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыру башлана. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән иртәгә кадәр сау булашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.